İslam dinini kabul итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәдә мин кулыма китап алам бәйгесе узды. Ул Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына һәм Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулу уңаеннан оештырыла. Шигырь уку бәйгесе мәдрәсә шәкерте Камил Мустафин башкаруында Коръән әйәтләре уку белән башланып китте. Республикабыз дини уку йортларында беренчеләрдән булып узучы бәйгедә нәзарәт җитәкчелеге, күренекле дин әһелләре, шагыйрьләр, татар зыялылары катнашты. Bir asır элек татар эстрадасы булмаган бит. Театрда булмады. Бары тик мәчетләребез булды. Димәк, динебез милләтебезне саклады. Милләтебез исә динебезне. Татарстан мөфтие ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә үсешенә зур өлеш керткән шәхесләргә, иганәчеләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Конкурста мәдрәсәнең 1 һәм 3 курсларында белем алучы шәкертләр Тукай шигырьләрен иң оста, үтемле һәм әһәңле башкару осталыкларын күрсәтте. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таянсын Аллага. Конкурста 21 шәкерт катнашып, 9-ы финалга чыкты. Әгерҗидән Казан мәдрәсәсенә укырга килгәндә Гадел Тарасов татар телен бөтенләй белмәгән, хәзер татарчада өйрәнгән, намазга да баскан. Безнең илебезнең төбәкләрендәге мәчетләрдә шактый гына менә хәзер билгеле бер катлам барлыкка килде. Казанның 1000 еллык мәдрәсәсен тәмамлаучы шәкертләребез илебезнең мәчетләрендә төп имам вазифаларын башкаручылар. Конкурсантларның иҗади сәләтләрен Иркаил Зайдулла җитәкчелегендәге жюри бәяләде. Иҗади бәйгегә бәя бирүчеләр исемлеге дә саллы. Чыгыш ясаучыларның осталыгын Җәлил хәзрәт Фазлыев, Рәзил Вәлиев, Мингылгалиев кебек татар дөньясында билгеле шәхесләр тикшерде. Туган тел, синдә булган иң тәүге кылган дугам дип, кылган дугам дип. Шуннан да кылган дугасы туган телдә булгач, Тукайның үз алдына китәргә зинде. Дуга да бар, туган телдә бар. Үзеңнең гомер юлыңны татар итеп башлыйсың икән, һәм шулай дәвам итәргә телисең икән, син әлбәттә татар әдәбиятын белергә тиеш. Беренче чиратта Тукай иҗатын. Шәкертләргә исә ул әлбәттә беренче чиратта кирәк, чөнки алар бит имам-хатип булачаклар. Хатип шулай сөйләүче дигәнне аңлата. Иң куанычлысы, әлеге шәкертләр уку ел дәврендә татар мөхитендә укып, ана телебезне өйрәнә, гырыф-гадәтләр, йолаларыбызны сеңдереп үсә. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.